Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Исеме халык күңелендә яшәр. Халкыбыз күренекле актер. Татар сәнгатендә тирән из калдырган Наилә Гәрәеваны бакыйлыкка озатты. Үзебезнекеләрне ташламыйлар. Түбән Камада мобилизацияләнгән якташларына чираттагы гуманитар йөкне җыюга керештеләр. Яшел Үзәндә зур элеватор комплексының беренче чиратын төзү тәмамланды. Биредән чит илләргә дә сыйфатлы бөртек озатырга җыйналар. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Һава торышы үзгәрә. Бүген иртән томан, юлларда бозлавык, яңадан кар, буран һәм көчле җил. Көндез һава температурасы 2-7 градус салкын. Социаль челтәрләрдә һәм кайбер масса күләм мәгълүмат чараларында 1 декабрьдән кышкы шиннарга күчмәгән һәркемне административ җаваплылыкка тартачаклар дигән хәбәр таралды. Бу алай түгел һәм бу хакта Россиянең Эчке эшләр министрлыгында белдерделәр. Полиция хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә ярдәмгә һәм аңлату эшләренә юнәлдерелгән. Сотрудники госавтоинспекции штрафовать, наказывать никого не будут. Каждый владелец транспортного средства должен сам готовить свой автомобиль для того, чтобы можно было безопасно передвигаться по дорогам в определенных условиях зимнего периода. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, милли сәхнәбезнең якты йолдызларыннан берсе Наилә Хәким кызы Гәрәева мәңгелеккә китеп барды. Халкыбызның яраткан артисты белән хушлашу мәрәсиме Мәрҗани мәчетендә узды. Артистка белән хушлашу мәрәсиме Мәрҗани мәчетендә узды. Ләкин ничек яшисең? Үзеңнән соң ни дәс калдырасың? Менә репертуарында 100дән артык роле булган Наилә апабыз меңләгән, бәлки 100 меңләгән тугрылыклы тамашачылары һәм Камал сәхнәсендә озак еллар сагынып юксынып яшәр. Чөнки 60 елдан артык иҗат чорында ул театр белән бер җан, бер гаилә булып яшәгән. Наилә Гәрәева бөтен тормышын театрга багышлаган искиткеч талантлы шәхес. Татар театрына 60 елдан артык фидакар хезмәт иткән сирәк артистларның берсе. Бүген минем өчен зур трагедия дип әйтергә театр телендә әйтсәк. Чөнки аны сату ул минем туганымны заткан шикелле. Менә бүген секендә 62 ел бергә бит уйнадык. Наилә Хәким кызы Гәрәева 1940 елның 18 ноябрендә Казан шәһәрендә туа. Василий Иванович Качалов исемендәге зур драма театры каршындагы студияны тәмамлый һәм Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасына эшкә кабул ителә. Ул яхшы келин булды, сәхнәдә дә тормышта да, яхшы ана булды, сәхнәдә дә тормышта да, яхшы әби булды, яхшы тәрбияче булды. Һәм аның Имам Малая бүгенге көндә татар театрын җитәкли. Менә ул театраль гаилә иде. Юсуф та татар сәнгатенә хезмәт итә, аларны оныгы. Ул үзенең вазифасын үтәп китте. Әсәл ролында Наилә Гәрәеваның таланты, бөтен гүзәллеге, нәфислеге, шигъри матурлыгы белән ачыла. Әлеге образы өчен актриса 1967 елда Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лайык була. Татар театрының, академия театрының бір вакыт сүніп барган вакытында 40 еллардан соң 50 еллар ортасында менә ул алар дип әйтәйин, Наилә ханым, Наилә апа ул уйнаган спектакльләр белән татар театрына, академия театрына тамашачы кире кайта. Наилә Хәким кызы шулай ук театр педагогикасы өлкәсендә дә фидакар хезмәт итте. Без бит инде бала чакта радио спектакльләрдә
Артистка Наиля Гараеваны тыңлабыздык. Аның матур, ягымлы тавышы, аның искиткеч матур көлүе. Менә шулар бездә театрга мәхәббәт тәрбияләгән инде. Наиля Гараеваның иҗат репертуарында татар, рус, чит ил авторларының әсәрләрендә уйналган 100дән артык образ бар. Ул тудырган образлар театр сәнгате күгендә якты маяк булып, халкыбыз күңелендә лаеклы урын алдылар. Фәннур Хәсәнов, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Дәвам итәбез. Келәмнәр, киемнәр сатып алалар, коры душлар ясыйлар, түбән камлылар хәрбиләргә ярдәм күрсәтүне дәвам итә. Төзүчеләр проспектындагы 20-нче ай йортында яшәүчеләр яңа акция оештыра һәм шәһәр халкын гуманитар ярдәм җыюда йортлар белән берләшергә чакыра. Без яшьне коеп алып килдек. Булат сәгатьләргә бик кирәк дип саныйбыз. Хәрбиләргә җирдә ятарга уңайлы булсын өчен акча җыешып, махсус келәмнәр сатып алганнар. Аларның тәкъдимен күпләр хуплый. Йорт белән ярдәм итәбез дигән яңа акция барлыкка килә. Безнең хәрби махсус операциядә катнашучы егетләребез шушы суыкларда туңмасыннар өчен, аларга җылы булсын өчен. Алар шушы бүтән йорт белән ярдәм итик дигән акция белән чыктылар. Шушы акция бүтән шәһәр буенча башланса, һәрбер йортта безнең сугышчыларыбызга ярдәм итү йөзеннән булышучылар артса, без бик шат булыр идек. Акциянең асылы шунда: солдатларга ярдәм итәргә теләгән кешеләр үз йортлары белән берләшеп, кирәкле әйберләрне сатып алалар һәм аларны җыю пунктына алып киләләр. Без бит күп, без бит булдырабыз бүтәнсендә. Бүтән шәһәр белән булышсак, бүтән йорт белән, бүтән халык без булдырырга мөмкинбез. Моның өчен кыр шартларында куллана торган әйберләр сатып алырга кирәк. Хәзер хәрбиләргә җылы киемнәр, металл кружкалар, термослар, газ горелкалары кирәк. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Бер тәүлек эчендә барлык документларны да рәсмиләштерергә мөмкин. Контракт буенча сорауларга бердәм 117 телефон номер аша һәм махсус эшләнгән Татарстан геройлары сайтында җавап бирәләр. Контракт түгәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум. Махсус операция зонасында булганда ай сайын 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Россиядәге иң зур элеватор төзелгәннән соң Татарстан ашлыгы экспорты яңа дәрәҗәгә чыга. Аны Яшел Үзән районында төзиләр. Төзелешнең беренче этабы тәмам. Бу уникаль проект Иранга, Сүриягә, Африкага, Азәрбайҗанга һәм башка илләрне 122 мең тонна ашлык белән тәэмин итүне күздә тота. Бу хакта тулырак итеп алдагы язмада. Яңа мега-элеватор берничә километр ераклыктан күренә. Комплексны ел ярым эчендә торгыздылар. Урынында үзенчәлекле итеп сайладылар. Зия төбәк-ара мультимодаль логистик үзәге территориясында. Республика хөкүмәте дә хуплады. Төзелешнең беренче этабы инде тәмамланды. Ашлык ничек кайтарыла һәм бушатыла, әлеге эшнең барысы да башкарылды. После получения пропуска машина заезжает на автовесы. Кирүгә рөхсәт алынгач, машина үлчәгә керә, ашлык үлчәнә. Параллель рәвештә лабораториядә бертөкнең сыйфаты да ачыклана. Сүз уңайыннан лаборатория биредә урнашкан. Белгечләр шундук бодайның төп күрсәткечләрен билгеләй. Әгәр орлык дымлы булса, аны шунда ук комплекста киптерергә һәм саклауга салырга мөмкин. Анализируют 10 инфракрасных лучей проходит. Без әлеге күрсәткечләрне лабораториядә анализлыбыз. Әгәр элек бу эшне без 2 сәгать эшләсәк, хәзер 40 секунд вакыт җитә. Республикада мондый комплексның тиңнәре юк. Татарстан өчен дә бу зур проект. Һәм аңа күпләп җитештерүчеләр, шул исәптән күрше төбәкләрнең дә ихтыяҗы бар. Элеватор безнең бик тиз арада бик тиз тии торган и әйткәнчә именно елга сутналарына тии торган зур сыйдырышлы. Әйтергә кирәк 5000 тонна сыя торган именно причаллар белән андыйлар юк. Бу уникальный причал белән әйтергә кирәк. И шуңа күрә әйткәнемчә тагын вагоннарны тияү 350 тонна сәгать белән тиеләр. И шунсы да бар, безнең элеватор просто тияү генә түгел, кирәк икән безнең элеваторда технология шулай итеп эшләнгән. Без үзебездә даже комбайннан да алабыз һәм эшкәртәбез һәм үзебез әгәр дә кондиционныйга туры килми торган ашлык була икән, без аны эшкәртеп
тоже нәкъ принимать алабыз. Һәрберсе 7000 тонна ашлык сыдыра алырлык 8 силос төзелде. Шунда ук 3 төр транспортка тияу урыннары да бар. Ягъни бу җир өсте тимер юл һәм судан ташырга мөмкин. Корабльга тияу вакыты 10 сәгатьтән дә артык түгел. Уртача моңа 4 көн вакыт китә. Тизлек тә бик югары. Сәгатенә 700 тоннага кадәр. Уртача баржа 5000 тоннага кадәр кабул итәргә мөмкин. Элеваторны план буенча тулы куәткә керткәннән соң, киләсе елда ашлык агымы теләүчеләр өчен шул исәптән чит илләр ихтыяҗына да озатыла. Шулпан Әмири, Алмаз Хакимов, Александр Решоткин, Яшелүзән районы. КАМАЗ К5 йөк машиналарын 2,5 тапкырга арттырган. Якын арада машинаны Кузбасска күмер чыгарганда сынаулар өчен җибәрәләр. КАМАЗ санкциягә кадәр булган җитештерү күләмнәренә чыга. Киләсе елда конвейердан К5 сериясенең 16000 автомобиле төшә. Бу технологик җиңү КАМАЗ коллективының гына түгел, инженерларның, проектлаучыларның, Россия сәнәгатенең дә уртак хезмәте. Бүген КАМАЗ мастер командасының 35 еллыгы. Владимир Путин КАМАЗга компания җитештерү куәтләрен даими рәвештә яңартуы һәм яңа продуктлар бирү өчен рәхмәт белдерде. Бу нәкъ менә сезнең зур тырышлык белән эшләнгән эшләр. Җитештерү куәтләрен даими яңартып торуыгыз һәм яңа продуктларны киң даирәгә чыгаруыгыз өчен аерым рәхмәт белдерәм. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишмәтдинова. Техниканы 2024 елга кыр эшләренә әзерләү турында Татарстан Республикасы Хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының беренче урынбасары Ленар Гарипов хәбәр итте. Киңәшмәне видеоконференция режимында премьер-министр Алексей Песошин уздырды. Кырларда шикәр чигендерен җыю төгәлләнеп килә. Узган шимбә көнгә 470 000 тонна чигендер җыю планлаштырылган иде. Бүгенге төп бурыч техниканы киләсе сезонга әзерләү. Республикада 11 000 трактор, 3 000 ашлык җыю комбайны, 1 000-нән артык үзйөрешле ургычлар һәм башка авыл хуҗалыгы техникасын ремонтларга кирәк. Авыл хуҗалыгы техникасын ремонтлау өчен 5,5 миллиард сумнан артык акча кирәк булачак дип фаразлана. Кырларда шикәр чигендере чыгару дәвам итә. Кагатларда әле 470 000 тонна артык чигендер бар. Заводларга якынча 1 200 000 тонна якын килде. 70% китерелгән. Сезон башыннан 145 000 тонна шикәр кымы җитештерелде. Шикәр чыгышы 15,6%. Һәр шимбә шәһәрләрдә традицион авыл хуҗалыгы ярминкәләре үтә. Алар Казанның 14 мәйданчыгында, Чаллы шәһәренең һәм Яшел Үзән районының 2, Түбән Каманың 3 мәйданчыгында уза. Биредә ит, яшелчә, бәрәңге сөт продукциясын арзан бәядән сатып алырга мөмкин. Исегезгә төшерәбез, ярминкәләр 23 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Актаныш районы механизаторлары яңа чәчү юлына техниканы быелдан ук әзерли башлады. Актаныш агрофирмасында чәчү һәм урып җыю техникасы җитәрлек. Биредә махсус эретү станогы да бар. Әлеге җайланма ярдәмендә чит илдә җитештерелгән запчастларны үзебездә дә ясап була. Бар яктан да техникага запчастлар кайткан, майлар, фильтрлар алышынган. Кышны әйбәтләп кенә кышлап, җылы язлар килгән көтәбез. Биредә комбайннарны да тулысынча ремонтлап бетергәннәр. Хәзерге вакытта Актаныш агрофирмасы киләсе чәчү елы турында кайгырта. Бүгенге көндә техниканы кышкы саклауга кую тулысынча төгәлләнгән. Бүгенге көндә хуҗалыкның механизаторлары техниканы язгы эшләренә, киләсе елгы язгы эшләренә әзерләү белән шөгыльләнәләр. Быел биредә терлек азыгы әзерләү буенча республика семинары узды. Сүз уңаеннан Актаныш агрофирмасында кукурузны да карнашга салалар. Сөтчелек тармагы буенча да артта калмыйлар. 140 сыер махсус җайланма ярдәмендә сауыла. Куда засовывать, какой вымя, как стоит, так засовывать. Bir сыердан якынча 30 килограмм сөт сауыла. Биредә барысы да компьютер ярдәмендә башкарыла. Эшче эшнең барышын игътибар белән күзәтергә тиеш. Актаныш агрофирмасында 3000-нән артык ире мөгезле терлек исәпләнә. Шуларның 600-ы савым сыерлары. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишмәтдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам.
Нурлат районында яңа әмзәдән Фәрит һәм Жәмилә Гыйлметдиновлар теләк булганда авылда да эшләп булуны үз мисалларында раслый. 10 ел дәвамында шәхси ярдәмче хуҗалык алып баралар, терлек асрыйлар, кош-корт үрчетәләр. Гаиләнең үз пилорамасы да бар. Ул да алар өчен керем чыганагы булып тора. Жәмилә Гыйлметдинова малларга зур савытта 2 көнгә бер азык пешерә. Хуҗалыкта 10 савым сыеры бар. Хәзерге вакытта тәүлегенә уртача 40 литр сөт бирәләр. Бозаулаганнан соң 100 литрга җитәчәк ди хуҗабикә. Үзләребез менә бәләкәй бозауларыбыз, хәзер үстеләрендә бер 11-12 айлыклар булганнардыр. Кыртларыбыз бар инде. Алай кышкыртларыбыз пока елга югарыдырак ялытабыз идек. Һәр елны 200 башта үстердек инде. Өлкәсендә асрадык, кызларны асрадык. Быел әзрәк ялытабыз. Барлык кешеләрен шәхси ярдәмче хуҗалыкны үстерүгә юнәлдерәләр. Берничә ел элек дәүләт ярдәме белән хайваннарны тоту өчен яхшы бина төзегәннәр. Хуҗалыкны алып бару күп көч һәм акча таләп итә. Иң чыгымлы өлеше азык сатып алу. Бергәләп эшләгәндә барлык кыенлыкларны җиңеп була дияләр. Сатып алып кирәк бөтен нәрсәсен. Пока үзебезнең җирләр буенча эшлибез дә, но бит ашлыкларны сатып алабыз. Субсидиялар алдык. Рәхмәт хөкүмәткә шуның өчен дә. Гаилә башлыгы Фәрит Гыйлметдинов агач эшкәртү белән шөгыльләнә. 10 ел элек абыйлары белән бергә пилорама сатып алганнар. Шул вакыттан бирле җиһаз эшсез тормый. Хәзер чираттагы заказ үтәлә. Алексеевск районнан Россия герое өчен 15 кубометр агач эшкәртелә. Колхозлар таралды, бу пилорам колхоздан сатып алдык та. Шулай якиреңне дәвам итәбез, булышабыз халыкка. Качан спрос була, шунда гына эшлибез без. Халыкка үзебезнең авылдашлары попросить да ярып бирәбез агач. Гыйлметдиновлар киләчәккә планнар корып яши һәм үз үрнәкләрендә шөгылеңне яратканда авылда яшәргә һәм эшләргә мөмкин булуын исбатлый. Ләлә Зайнуллина, Айгөл Сергеева, Илшат Мәхмүтов, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Күренекле татар композиторы Салих Сайдашевның тууына 3 декабрьдә 123 ел тула. Аның образлы, бай эчтәлекле, ачык яңгырашлы инструменталь әсәрләре тиз арада халык өчен аңлаешлы, күңелгә якын музыка булып таныла. Аның иҗаты, аңа багышланган чаралар хакында Салих Сайдашев музее мөдире Айдар Әхмәдиев сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Хәерле көн, Айдар, исәнмесез? Исәнмесез. Менә инде декабрь айы күренекле композиторыбыз үзенең бөтен иҗатын халыкка бүләк иткән композиторыбыз айы булып санала. Декабрь айында сездән нинди чаралар көтелә? Әлбәттә, Салих Сайдашев музее өчен декабрь ул бик кадерле ай. Һәм декабрьнең 3 числосыннан башлап, 3 көннән башлап инде без махсус чаралар әзерләдек. Аның беренчесе композиторның һәйкәле янында чәчәк кую церемониясы, һәм без бөтен кешеләрне дә чакырабыз ул церемонияда катнашырга. Алай гына түгел, безнең әле 10 декабрьдә Кәрим Тинчурин театры оркестры белән бергә концерт узачак. Мин үзем шәхсән менә балалар өчен Салих Сайдашев турында лекция әзерләдем. Ул русча һәм татарча бара. Аны 6 һәм 8 декабрьдә безнең музейда тыңларга мөмкин була. 13 декабрьдә без аны фаразлыйбыз. Безнең музейга килеп Сайдаш йокысызлык спектакленең видео язмасын карарга була. Ул спектакльне үз заманында шагыйрә һәм драматург Луиза Янсуар һәм безнең күренекле режиссерыбыз Резида Гарипова куйганнар иде Кәрим Тинчурин театрында. 16 декабрьдә без менә шул чараларны тәмамлыйбыз. Салих Сайдашев кабере янына барып, анда дуга кылып, чәчәкләр куеп, шулай итеп аның рухына дуга кылып шулай итеп тәмамлыйбыз безнең чараларны. Инде Алла бирсә, безнең социальләрдә, шулай ук радиоларга да барып, без инде менә Салих Сайдашев экспонатлары турында, аның турында кызыклы фактларны җыеп, аларны эфирга чыгарырбыз һәм социальләрдә дә ул мәгълүматны бастырачакбыз. Шуңа күрә барыгызны да безне чакырабыз кунакка. Бездә бик рәхәт, бик күңелле, өйдәгечә менә дуслар җыелган җирдә кебек үзегезне хис итегез дип мин барыгызны да чакырам безгә. Бик зур рәхмәт. Менә сез үзегез белән нәрсә алып килдегез? Үзем белән мин менә шундый эксклюзив экспонат дип әйтергә, ләкин бу әле төгәл икәндә экспонат түгел, без аны фондларга кертергә генә җыенабыз әле. Бу безгә менә монда язылган библиотека комитета по радиовещанию и телевидению дип язылган. Бу элек аларның архивларында сакланган партитура
һәм менә датасы да аның билгеле 8 февраль 1933 ел. Үз вакытында бу менә Татар дәүләт академия театрында сакланган иде. Һәм бу Салих абый Сайдаш үзе язган ноталар. Бу ил пьесасына язылган музыкадан бер өзек, бу увертюра, ягъни әсәрне ачып җибәрүче менә шундый музыкаль әсәр. Бу ни өчен безгә кадерле? Үз заманда Ренат Еникеев безгә менә Салих Сайдашевның 3 томлык әсәрләр җыентыгын бастырды. Анда менә хәтта моңа кадәр бастырылмаган, карамада сакланган әсәрләрне ул туплап, аларны эшкәртеп бастырган. Һәм анда әлбәттә ил пьесасына язылган музыка да бар. Ләкин ул музыкада увертюра юк. Ул беренче номер белән башланып китә, увертюра юк. Демәк, ул яисә язылмаган булган, яки таба алмаганнар аны. Ул чынлыкта бар, һәм менә ул увертюра безнең музейда хәзер саклана. Бәхеткә каршы табылды. Бәхеткә каршы табылды. Дөрес шулай әйтергә була. Партитура бер кайда да бүтән юк. Гомумән, Салих Сайдашевның әсәрләре беренче вариантта саклана. Менә бу увертюра хәтта аның бастырылган әсәрләр җыентыгында да юк. Бу бик эксклюзив материал безнең өчен, ни өчен дигәндә, чөнки бу әле экспонатлар рәтенә кертелмәгән. Шуңа күрә без аны менә сезгә монда алып килеп күрсәтә алабыз. Инде тиздән фондларга кергәч, ул инде бүтән кешегә аны күрсәтеп булмый, фондларда гына сакланачак. Сезгә бәхет елмайды менә шу партитураны менә үз күзләрегез белән күрергә. Бик зур рәхмәт. Тамашачыларыбыз да шатланып утырадыр шушындай тарихи әйбер сакланганына, чөнки бу безнең милләтебез, бу безнең гореф-гадәтләребез монда, мирасыбыз монда. Шуңа күрә бик кадерле бу. Музей эшчәнлеге турында да сөйләп китсәгез күбрәк. Музей безнең әлеге вакытта рәсми рәвештә ачылмаган булса да, без барыбер көн дәвамында диярлек чаралар үткәрәбез. Лекциялар, мастер-класслар, квартирниклар, фатирниклар уза бездә, концертлар оештырыла шулай ук. Мин шәхсән дә үзем менә татар опералары турында шулай ук лекциялар уздырам. Безнең менә Соня операсы турында, Шә операсы турында, безнең беренче татар опералары турында лекциялар узды. Киләчәктә инде без Нәҗип Иһанов опералары турында сөйләшәчәкбез. Һәм инде курсыбызны тәмамлыйбыз менә бүгенге заманча опералар безнең белән менә бүгенге вакытта яшәгән композиторлар турында да сөйләп китәрбез. Алай гына түгел, бездә әле менә яшь иҗатчылар, яшь композиторлар килеп үзенең әсәрләрен уйныйлар, куялар, рәхәтләнеп, фикер алышып, чәй эчеп, шулай итеп без музыкаль мирасыбыз турында, тарихыбыз турында сөйләшәбез. Безгә килегез кунакка, бездә рәхәт, бездә бик күңелле. Казан Горький урамы 13-нче йорт. Ул Кәрим Тинчур янында урнашкан флигель. Бик зур рәхмәт, әлбәттә килербез, шундый җылы итеп сөйләп киттегез. Килмичә мөмкин дә түгел. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Шакырганыз өчен рәхмәт. Россия форумында Татарстан көнендә татар туй йоласын күрсәтәләр. Балтач районында туып үскән Самат Зыятдинов һәм Сөмбел Ибраһимованың никахлашу тантанасы татар традициясенең ачык мисалы. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары образлы хикәядә катнаша, ягъни әниләреннән кызына бизәнү әйберләрен тапшыру һәм яулыкны алыштыру. Булар барысы да 2 декабрьдә халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәсендә. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Тапшыру турында тулырак Эльза Әхмәтҗанова таныштырыр. Без аның белән элемтәдә. Эльза, хәерле көн. Хәерле көн Гөлназ, исәнмесез хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген бездә уйнагыз гармоннар тапшыруы. Гармон берләштерә бит. Алып баручыларыбыз Айзилә Батырханова һәм Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев Россия төбәкләрендә яшәүче үзешчән гармончылар белән таныштырып баралар. Алдагы атналарда, хәтерләсәгез, алар Мәскәүдә булып кайтканнар иде, бүген исә сәяхәтчеләребез кая барырлар икән? Безнең белән калган тамашачы бу сорауга җавап табыр. Рәхмәт, көтәбез. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.